Казан энергетика университеты студентлары электр үткәргеч линияларын тикшереп торуның заманча системасын эшләде. Реаль вакыт сенсоры барлык параметрларны танып ала, электр чыбыгының торышын билгели. Акыллы чыбык мониторинг системасын әнә шулай дип атаганнар. Ул тиз арада зур чыгымнарсыз, төзек булмаган урыннарны табып алырга сәләтле. Электр чыбыгында кичкенә генә тартма урнаштырылган. Ул махсус сенсор чыбык системасын күзәтә. Кичкенә генә шушы җайланма бөтен шәһәрне кинәт ут сүнүдән саклап калырга сәләтле. Единственным плохо охваченным или практически не охваченным элементом наших... Безнең энергетика системаларында электр чыбыкларының торышын тикшерү моңа кадәр проблема булып торды. Без чыбыкларның торышы, тирбәнешләрнең үзгәрүләре, кыска ялганыш барлыкка килү турында барлык мәгълүмат алырга мөмкинлек бирүче технологияны үзләштердек. Системаны акыллы үткәргеч дип атаганнар. Аны эшләүгә 2017 елда керешкәннәр. Ул температураны, дымлык дәрәҗәсен билгели, мәгълүматны датчик аша тапшыра. Сенсор батареясыз корылма ярдәмендә эшли. Сенсор сигналларны минут сайын җибәрә. Мәгълүмат җайланмадан операторга килеп ирешә. Карта буенча чыбыкларның торышын иң яры җирләрдән дә тапшыра ала. Когда мы смотрим этот программу обеспечения, мы должны сразу понимать, в каком состоянии находится воздушная линия. Тәэмин итү программасын карагач, без шунда ук һава линиясенең нинди хәлдә булуын күрәбез. Монда төсләр ярдәмгә килә. Әгәр дә яшел төс чыкса, димәк чыбыкларның торышы яхшы. Сары булса, йөкләнеш арткан дигән сүз. Әгәр дә кызыл төс булса, бу авария хәлен аңлата. Чыбыкның асылына төшүе, аңа быз катуы, ярылуы борчылырга сәбәп була. Бу факторларның барысы да сынау күнегүләре вакытында тикшерелә. Шулай итеп, сенсорлар кую процессын җиңеләйтеп кенә калмыйча, линияләрнең эзелү куркынычы да кими. Акыллы чыбыкны практикада куллана башларга да була. Фәнис Мөхәммәтов, Диана Дасаева, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.